Ульяновск өлкәсе мөфтияты махсус балалар өчен 9 ел рәттән шәһәрнең Җиңү паркында Корбан бәйрәме уздыра. Монда ел сайын йөзләгән бала катнаша. Алар бирдә төрле бәйгеләрдә, ислам дине буенча викториналарда, интерактив уеннарда катнашалар. Балаларыбыз күрсеннәр, безнең байрамнарыбыз, Ураза байрам булсын, Корбан байрам булсын, безнең байрамнарыбызны белсеннәр. Башка байрамнарны түгел, именно безнең байрамны белсеннәр дип, шул сәбәп белән уздырабыз мен шул праздникларны. Аллаһ Тәала кабул кылсын. Балалар монда әти-әниләр, әби-бабайлары, гомумән гаиләләр белән килә. Бергәләп гаилә ярышларында, спорт бәйгеләрендә катнашалар. Здесь очень можно узнать много чего нового об исламе. Дети принимают участие в играх, получают призы. Все очень отлично и замечательно. Бесплатные угощения. Атмосфера замечательная. Bayram bilen sizni. Benim güzelimden yaşa prama. Şimdi Müslüman bayramları kinanıp kilebiz. Gelecekte de Allah Teala nasip etsin gelirge. Bir gün şadı. Корбан ашын кемдер мәчетләрдә, ашханәләрдә, икенчеләре исә зур кафе рестораннарда уздыра. Ульян шәһәренең Зия аръягы район татар милли мәдәни автономиясе һәр ел сайын диярлек ифтар, Корбан мәҗлесләрен районның яшьләр паркындагы кафеда уздыра. Бүген монда тагын 200 кешелек чираттагы дини бәйрәм. Бу районның татар автономиясе һәм Аккалпак оешмасы җирле мәхәллә белән берлектә үтүче уртак проект. Алар ел дәвамында махсус операциядә катнашучы якташларына ярдәм оештыруда да актив катнашалар. Akkalpak ouyuşmasıyla birlikte Maltavarlarımız yerlerinde ısıvoda katnaşıcılarga çek işleri uzattılar. İlliğe yakın ısıvoda katnaşıcıga meşruşı bileğimiz gitti. Hem şulay mahalle halkı üzerinden erişiklikler alarak şulay hazır telik humanitar yerler kullandılar. Şuna bile her iki mahallemiz büyük başka eşmalarga da, yeni eşmalarga da örnek olarak 11 меңнән артык татар яшәүче Чардаклы районында да Корбан ашын зурлап күмәкләшеп уздыралар. Изге аш мәҗлесендә районның һәр авылыннан да вәкилләр катнаша. Бу Корбан бәйрәмнәрен менә бергә җыелышып, эшмәкәрләр, халык һәммәсе үзе дә кушылып бергә менә шул бәйрәмне хастерләп бергә үткәрәбез. Бүгенге күркәм бәйрәмгә күрше районнардан да имамнар чакырыла. Бер өстәл артында ислам динендәге кардәшләребез дә бар. Мы друг друга уважаем. Крепнет вера среди земляков. Трудности и испытания сделали нас еще сильнее, еще ближе друг к другу. Сүз дә юк, менә шулай халкыбызның матур бәйрәмнәрендә бергә очрашып, үзара аралашып яшәү, танышу, бердәмлекне арттыра, яңа дуслар табарга мөмкинлекләр ача. Өлкән мөфтие Илдар хәзрәт белдергәнчә, бу чараларның төп максаты да әнә шуннан гыйбарәт. Ульяновскдан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.